Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган адвокат, танылган җәмәгать эшлеклесе, Россия адвокатлар палатасының беренче дәрәҗә бүләге иясе Роза Фәрдиева. Роза ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Роза ханым, сез гомер буе гражданнарның хукукларын, гражданнарның ирекләрен яклаган кеше. Менә кеше хукуклары, кеше ирекләре дигәндә, хукук сүзе безгә бик таныш, без аны көндәлек файдаланабыз. Безнең инде ниндидер юридик документларда да, килешүләрдә дә, анда бу сүз бик еш очрый, хукуклар һәм вазифалар дип, бурычлар дип әйтәбез. Ә менә ирек сүзе ул ничектер менә бик без аны көндәлек кулланмыйбыз. Көндәлек ул безнең документларда бик еш очрамый. Гражданнарның иреге дигәндә ничектер бер абстракт нәрсә күзалланган кебек. Сез ничек уйлыйсыз? Ирек, хукук, алар икесе параллель төшенчәләр. Аларны берничек аерырга ярамый. Алар безнең Россия конституциясендә дә, Татарстан конституциясенең нигезе. Ирек хукук. Ирек ул күпмедер дәрәҗәдә абстракция кебек. Әмма ләкин ирек, менә адәм баласы дөньяга килә, ул үзенең хукукы белән. Менә бала тудыру йортында бала беренче авазын әйтә. Аның хукукы шул туган моментында, шул секундта аның хукукы бар. Ул хукукы белән туа. Һәм ул ирекле бала булып туа. Әмма ләкин без аның иреген, аның хукукын ничек иттереп без аны тормышка ашырабыз. Ансы әти-әнидән тора, шулай ук дәүләттән тора, җәмгыятьтән тора. Шуңа күрә мин ул ике төшенчәне, ирек белән хукукны берничек тә аерасым килми. Ирек дигәннән бер генә мисал китереп үтәсем килә. Университетта укыган елларым искә төште. Безнең татар әдәбиятыннан шундый үзенчәлекле галим бар иде, Альберт Яхин дигән. Аның менә әдәби әсәрләргә үзенчәлекле анализы, нәтиҗәләр чыгара торган иде ул, методикасы үзенең шундый. Һәм көтелмәгән нәтиҗәләр чыга иде әдәби әсәрләрне анализлаганда. Шулай көннәрдән бер көнне ул лекцияда менә шундый бер сорау бирде. Безгә инде студентларга кем ул ирекле кеше дип. Без инде бер мәлгә аптырап та калдык. Бу 90-нчы еллар башы. Нинди генә анда җаваплар күп булгандыр инде, мин аларны хәзер хәтерләмим. Әмма инде ул соңыннан үзенең җавабын әйтте. Ирекле кеше ул акчалы кеше дип. Безгә ничектер бер сәердә булды инде ул акчалы кеше дигәннән. Әлбәттә, аның фикере белән бүген дә бәхәсләшергә мөмкиндер. Әмма шунда түгел, мин моны мисал буларак китерәм. Әмма сез адвокат кеше, сезнең фикерегезчә, кем ул ирекле кеше бүген? Сезнең галимегез, укытучыгыз белән мин күпме дәрәҗәдә килешәм. Чөнки чыннан да бүгенге вазгыятьтә, бүгенге дөньяда без әгәр дә матди безнең тормышыбызда акчабыз, матди ягыбыз безнең начар хәлдә булса, без берничек тә бу тормышта үзебезне ирекле итеп хис итә алмыйбыз. Чөнки матди яктан кеше, акчалы кеше, шулай ук үзен ирекле итеп хис иткән кеше, әлбәт кешенең үзеннән дә тора, кеше күпме дәрәҗәдә үзен ирекле итеп тота. Ул бүгенге көндә укырга да бара алмый, чит илгә дә чыгып китә алмый, сәяхәткә дә бара алмый. Ирексез кеше ул инде чыннан да матдисез кеше. Матди халаты начар дигән сүз. Аннары соң бер матди халаткә генә калдырмыйм мин бу аңлатуны. Аның әле бар төрле төшенчәләре, төрле нигезләре. Ирекле кеше иң беренче, менә без баланы ирекле иттереп үзебез тәрбия кылырга тиеш. Без баланы ирекле шәхес иттереп тәрбия кылабыз икән, ул бала үсә, үзен ирекле итеп хис итә, мәктәптә дә, балалар бакчасыннан ук башлана ул иреклелек, гаиләдә дә, тормышта да ул үзен ирекле хис итә икән, ул миңа калса тәрбия дә хисе. Аннары соң әти-әнинең зур бурычы ул баланы ирекле итеп. Аннары соң һәрбер балага шәхес итеп карарга без тиеш. Кичкенә генә баланың да без фикеренә колак салырга тиеш, тыңларга тиеш, аңларга тиеш баланы. Шуңа күрә ирекле дигән әйбер, ул чыннан да бик зур бәхәсле төшенчә ул. Шуңа күрә күпме дәрәҗәдә мин менә сезнең галимегез белән мин биттә килешәм. Ул бүгенге вазгыятьтә, бәлки 90-нчы еллар вакытында, 90-нчы елларда минем бу җавабым башка төрле булган булыр. Бүгенге көндә мин аны барыбер аның белән, галим белән килешәм.
килешәсездер дип сорыйм әле тагын бер сорауга. Бүгенге көндә, бүгенге җәмгыятьтә, бүгенге тормышта бер генә кешедә инде ул 100% ирекле була алмый торгандыр. Хәтта йортсыз, җирсез, бер нәрсәгә җавапсыз, хәтта бомжларда. Менә максималь иреклелек дигән төшенчәсе. Аның бармы ниндидер үлчәмнәре? Әллә ул чиксезме ул? Менә бик дөрес әйттегез, үлчәм. Без татар кешеләре, без татар милләте. Безнең ирек нидән тора? Дөрес 100% кеше ирекле була алмый, мин аның белән риза. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә безгә җибәргән Коръән китабы, Коръән кушуы белән, Аллаһ Тәгалә кушуы белән без яшәргә тиеш. Ә бит анда бөтенләй мин ирекле, мин ничек телим шулай яшим дигән әйбер бу төшенчә юк. Коръән белән әгәр дә адәм баласы яши икән, без мөселманнар дип үзебезне хис итәбез икән, без күпмедер дәрәҗәдә безнең иреклелек кысалары бар. Аның рамкалары бар. Шулай ук безнең үзебезнең менә без Россия илендә яшибез, безнең Россия кануннары бар. Мин теләсә нәрсә эшлим, мин теләсә нәрсәгә бик күп әйберләргә мин үземне хис итәм способный дип. Алай дигән әйбер булырга тиеш түгел. Мин телим моны, бу начарлыкны эшлим, мин телим яхшылык эшлим. Менә кешенең гамәле күпмедер дәрәҗәдә ул күп булырга тиеш рамкада. Дини рамка бар, һәм цивилизация, безнең тормыш цивилизациясының рамкасы бар. Шуңа күрә 100% кеше берничек тә ирекле була алмый. Әмма ләкин аның иреге, менә мин бит инде бик күп адвокат буларак җинаять эшләрендә бик күп еллар эшләдем, бит 30 елдан артык иректән мәхрүм ителгән кешеләр белән эшләргә туры килде. Анда бит инде төрле урыннарда утыралар, төрле колонияларда утыралар. Шундай бик озак еллар, 40 елдан артык утырган бер кешедән мин сорадым, үземнең яклаган бер кешедән сорадым. Дөньяның иң тәме, иң кызыгын нәрсә дип күрәсез? Ул әйтте, ирек диде. Мин иң яхшы условияларда, төрле колонияларда яшим, мин үземне хуҗа итеп хис итәм. Мин анда ниндидер авторитет, ул чыннан да авторитет кеше иде. Ул тормышта әйтелгәндә, ул әйтте, беләсезме, ирек диде. Иң тәмле, иң кыйммәтле бу дөньяда нәрсә бар, ул ирек диде. Ә мин шул иректән үзем гомер буена мәхрүм итеп яшәдем диде. Менә шуңа гына гомеремне кызганам диде. Менә уйлап карагыз әле, ничә еллар гомерен, ярты гомерен, даже ярты гомере түгел, әле ул күбрәк, аның инде яше дә зур иде инде. Яшь малай вакыттан, бала чагыннан инде шул төрмәдә утырып гомер буена шушы юлда яшәгән кеше үзенең ирексезлеген менә ул картайган көндә генә менә шуның тәмен белгән кеше. Менә уйлап карагыз, ирекле кешенең күпме дәрәҗәдә үзенең тәме, бу тормышның яме дип әйтегәндә. Шуңа күрә ирек дигән әйбер бик зур төшенчәгә ия. Бераз тарихка күз салыйк әле. Менә Борис Ельцин идарә иткән чорда Россия белән Россияны бит инде Европа берлегенә әгъза итеп алдылар. Һәм быелның мартында, төгәлрәге 16 мартта Россия Европа берлегеннән әгъза буларак чыгарылды. Моның инде сәбәпләре барыбызга да мәгълүм. Бу инде Украинада хәрби операция алып бару белән бәйле. Әмма бусы сүз уңаеннан әйтелгән. Менә шушы чор эчендә, әгъза булып торган чор эчендә Россиядә яшәүчеләрнең Европа судларына дип әйтик, хукукларын яклап мөрәҗәгать итү мөмкинлеге бар иде. Мәсәлән, андагы кеше хукуклары буенча Европа суды. Бүген бу мөмкинлек инде юк дип саныйбызмы? Бу мөмкинлек мин моны бөтенләй юк дип саный алмыйм. Чөнки 30 елдан артык дәврдә без Европа судларына, менә әйтеп үтәргә кирәк, Россия иң күп мөрәҗәгать итүче илләрнең берсе. Менә иң зур мөрәҗәгать итүче илләр 10 ил санына без керәбез. Жалобалар белән төрле бу бит инде соңгы инстанция дип әйтегәндә бит. Соңгы инстанциягә мөрәҗәгать итү чыннан да безнең гражданнарның саны күп. И шуңа да карамастан Европа илләренә, Европа судларына мин үземдә бик күп мөрәҗәгать иттем. Аларның ярдәмнәре бик күп булды. Реаль ярдәмнәре күп булды. Менә соңгы 1 ел элек кенә дә без матди ярдәмнәр дә алдык. Үземнең менә яклаган кешеләрнең эшләре буенча. Аннары соң ул бит әле кешене күпмедер дәрәҗәдә мораль ягы, психик ягы. Безнең илдә аның хукукын
бозалар, ул риза түгел. Ул уйлый, әле бит Европа суды бар дип. Европа судына мөрәҗәгать итеп, ул белә, укый, хәзер интернет заманы, хәзер ул юристлардан да, адвокатлардан белешә. Әйе, бар шундый реаль аңа ярдәм итү. Бар шундый аның хукукын ярдәм итү урыны бар, суды бар. Бу бик зур кимчелек. Халыкара, мин инде күпмедер дәрәҗәдә барыбер халыкара эшләрне алып барган юрист буларак әйтәсем килә. Минем тормыш иптәшем дә профессор по международному праву. Ул да бик күп әйберләргә мине өйрәтте, Вагизов Рашид Гаязович. Ул да әйтә иде, менә бик кызганыч, ул бүген булса бик күңеле елары, чөнки ул Европа судларында, Женеваларда, Америкада, ООНнарда бик зур чыгышлар ясаган юрист иде. Ул мине бик күп эшкә өйрәтте. Ул әйтер иде, бу әйбер бик начар әйбер дип. Аның мин фикерен хәзер аңлыйм нәрсәдер әйткәнен. Ишетәм кебек. Шуңа күрә бу бик зур кимчелек, әмма ләкин мин монда уйлыйм, бу әйбер кире кайтыр. Чөнки бу халыкара судлар. Халыкара судлар ул һәрвакыт эшләргә, яшәргә тиеш, аның хукукы бар. Һәрбер халык кайсы илдә генә яшәсә дә, Европа илләрендәме, ул көнчыгыш, көнбатыш илләре булмасын, кайсы илдә яшәсә дә һәрбер кешенең хукукы бар. Менә шушы халыкара судларга мөрәҗәгать итәргә. Чөнки халыкара судлар, алар менә безнең шушы төшенчә ирекле судлар. Безнең Европадан кала, менә халыкара суд дип әйтәбез, тагын кайда баралар? Менә Европадан кала мөрәҗәгать итү урыны альтернатива бар, юкмы? Бары тик Европада. Бары тик Европада. Бары тик Европада. Менә әйтәләр бит, ул теге пычак ике яклы дип әйтәләр бит. Мәсәлән, шул ук Европа берлегендә әгәр без калган булсак, әйме, Европаның берлекнең таләпләре, законнары белән инде яшәүебезне дәвам иткән булсак, дип уйлыйм инде мин. Бер моментны искәртеп үтәсем килә. Мәсәлән, шул ук ЛГБТлар, җинси ашчылык, әйме вәкилләре, аларга ниндидер юллар ачырга тиеш булган булырбыз кебек идек, шулай дәвам итсә. Шул ук бер җенесле гаиләләргә, кешеләргә гаилә кору мөмкинлеген тудыру, бер җенесле гаиләләргә тәрбиягә бала бирү моментлары. Булар бездә ничек хәл ителгән булыр иде микән? Без бит инде Европа берлегендә булгач, буларны үтәргә тиеш булган булып чыгардык. Үтәргә тиеш дигән әйбер юк. Европа судларын аны бик күп халык аңлый. Европа судына без мөрәҗәгать иттек. Ул суд карары ул үтәлергә тиеш түгел. Андый канун юк. Ул русча әйткәндә рекомендательные решения, рекомендательные приговоры. Яисә ул менә рекомендация гына бирә. Менә шул илдә шундый хукук бузылган, шушы кешенең, мәсәлән, я булмаса шушы оешманың, шушы халыкларның бузылган хукукларын рекомендательный формада гына ул таләп итә алмый. Чөнки ул менә мәсәлән Россия кысаларында Россиянең үзенең кануннары бар. Без үзебезнең кануннар белән генә яшибез, без шуңа гына буйсынабыз. Инде Европа судларына без буйсынмыйбыз. Рекомендательный формалары. Инде ничек иттереп безнең Россиядагы юриспруденция, менә шунда рекомендательный хатны, рекомендательный карарны ничек иттереп ул тормышка ашыра, ансы инде безнең илдәге, безнең шушы юриспруденциядән тора. Шуңа күрә ул таләп дигән әйбер юк. Европа судларында таләп юк. Алар карыйлар. Әгәр дә чыннан да бузылган икән, аның дәлилләре бар икән, менә шушы рекомендация җибәрелә. Ул рекомендациялар менә сезнең әйтеп үткән быелгы елның башына кадәр эшләр уңышлы гына барды. Уңышлы гына без Европа судлары, Европа хукукчылары белән бик яхшы гына эшләдек. Безнең зур практика. Мин монда ниндидер бер өметсезлекне күрмим. Күпмедер вакыт үтәр. Бу инде вакытлы гына булган хәлләрдер дип уйлыйм мин. Минем барыбер өметем зур. Без барыбер шушы халыкара институтлар белән, халыкара судлар белән без барыбер теләктәшлектә, без барыбер алар белән эшләргә тиеш. Бер ил үзендә генә йомылып, хәзер инде бер мәсәлән Советлар Союзы вакытында без үзебез генә яши ала идек. Хәзер тормыш вәзгыяте үзгәрде, мөхитләр үзгәрде. Шуңа күрә без бер йомылып кына бер илдә генә халык яши алмый. Чөнки без менә өйдә дә утырмыйбыз. Мәсәлән, без кемдер чыгып китә, бер турист, мисал итеп кенә әйтәм, чит илгә чыгып китте мәсәлән. Ул чит илдә аның хукукын буздылар. Чит илдә, мәсәлән, кемдер бузды. Ул кайда мөрәҗәгать итә?
аны бит Россия границасында бузмаганнар, башка чит илдә. Шуңа күрә ул аның мөмкинчелеге бар. Кайсы илдә аның хукукын бузганнар икән, шул илдә әгәр дә аны яклап чыкмаганнар икән, ул халыкара институтларга, халыкара судларга мөрәҗәгать итә. Халыкара судлар аны яклыйлар. Аны яклыйлар, ул үзенең хукукын менә шушлай итеп яклап чыгала, аның шундый зур мөмкинлеге. Европа судлары миңа калса, алар зур мөмкинлекләргә ия иде. Анда зур профессионаллар эшләй. Анда бит бер генә милләт эшләми, анда төрле илләрдән утыра судьялар, юристлар. Ул бик зур команда. Ул зур масштабка ияле практикалары зур булган юристлар. Анда гади генә судьялар, гади генә юристлар эшләми. Алар бик зур дәрәҗәдәге юристлар. Менә чит ил дигәннән, Роза ханым, инде бу мәгълүмат чараларында соңгы араларда шактый күтәрелеп чыкты бу мәсьәлә. Америка Кушма Штатларында мәсәлән 12 яше тулган бала үзенең җенесен үзгәртергә мөмкин. Кем булып китә ул? Хатын-кызмы, ир-атмы, әллә средний родта дип әйтәләр хәзер шулай бит. Әгәр дә балага әти-әнисе каршы төшә икән, әти-әнинең үзен, баланың хукукларын чиклисең дип судка бирергә мөмкиннәр. Менә бу демократия дип әйтәбез, иреклелек. Бу иреклелек инде шиктән тыш арткан иреклелек түгелме бу? Әллә ул безнең өчен генә норма булып саналмыймы? Менә сез әйтеп үткән мисал, ул безнең илгә каралмый. Әле бездә андый практика юк. Без әле бу хикмәтләргә әзер түгел. Бар шундай илләр, шуннан да бала хукукы шикләнә дип, бала сез әйткән әйбергә аяк баса икән, шундай әйберне теләге бар икән, баланың хукукын шиклиләр. Бездә андый практика юк. Бездә икенче нормалар, теге мораль нормалар, этик яктан нормалар, аннары безнең дини яктан да без икенче төрле. Безнең ул беләсезме, һәрбер халыкның менталитеты белән бәйле, ал халыкның дине белән, теле белән, тормышы белән, аның гомумән менә шушы дөньяда яши торган җәмгыять белән бәйле ул. Безнең җәмгыять мондай әйберләргә әле әзер түгел. Менә сез дин дип әйттегез, Роза ханым, ул бит инде бер генә диндә дә менә бу алымнар дип әйтик инде, бу юнәлешләр, бу җинси үзгәрешләр дип әйтик, җинсләрне үзгәртү, алар бит хупланмый диндә. Шулык ул бит Америкада да шул христианнар бар, шулык анда да мөселманнар бар, бездә дә шул христианнар, мөселманнар. Димәк, монда алар дингә каршы чыга булыпмы? Дөрес, дин белән каршылыкка килә булып чыга. Каршылык, монда каршылык. Гаиләдә бала дини кануннар нигезендә дөрес тәрбия ала икән, традиция кануннары белән, үзенең әти-әнисенең нинди генә милләттән булса да, әти ягында, әни ягында, ике якны да хөрмәт итеп, шушы әйберләрне белеп, үзенең телен, мәдәниятен белеп үскән бала бу әйбергә берничек тә бара алмый, чөнки бу күпмедер дәрәҗәдә табигый кануннардан тайпылу, читкә китү. Һәр вакыт кичкенә баладан, без кичкенә чагыннан баланы бу әйберне әти-әни барыбер контрольдә тотарга тиеш. Biraz sizning менә биографияга күз салыйк әле. Инде без сезнең хезмәт биографиясе турында күп сөйләшәбез. Аңа ул шартлар булдымы икән? Ничек килдегез сез менә шушы хезмәткә? Сез инде Әлмәт районында тугансыз. 8 еллык мәктәпне бетергәннән соң, ялгышмасам, инде Әлмәтнең физкультура техникумын тәмамлыйсыз. Аннан Казан дәүләт университетының юридик факультеты. Әгәр дә карасаң, менә сез үзегезне яшьтән ничектер менә шушы хукук саклау органнарында эшләргә әзерләгән кебек. Менә физкультура техникумы. Сез моны аңлыраушта сайладыгызмы? Бәлки сезнең теләгегез адвокат булу булмагандыр? Юк, бу тормышның хикмәте. Бу дини әһелләр безнең әйтә, бу хикмәт. Адәм баласы күпмедер дәрәҗәдә менә шушы язмышка үзе дә белмәй, ничек итеп ул язмышка кирип китә, шушы язмышта яши башлый. Менә сезнең шушы сорауны мин ишеткәч хәзер генә уйлыйм. Бу беренче әйтәсем килә, мин яшьтән үк спорт белән шөгыльләндем. Безнең гаиләдә без 5 бала. Әти-әни безгә вакытында лыжларны да алалар иде, баянны да алып бирделәр. Әни хәтерлим, безгә абыйга без баянда да уйный идек, абый да уйный, аннары соң без кичкенәләр дә уйный идек инде. Кредитка әни хәтерлим 600 сумга баян алды. Ул вакытта 600 сум совет чорында бик зур акча иде. Авыл кешеләре менә шушындай кредитлар ала балаларга
мотоцикл булмасын, машиналар алып бирделәр. Безнең ниндидер әтияне менә безне һәрвакыт үстерү, безнең тәрбия икенче төрле иде. Аннарсын ирек дигән әйбердән безнең гаиләдә без һәрвакыт ирекле булдык. Менә анда барасым килә, әниләр, әтиләр безгә ышанып, анда ышаныч иде бик көчле. Ышанып, менә анда укыйсым килә, монда барасым килә. Ярар, исән сау гына йөрегез, тәүфиклы булыгыз. Шул гына сүз иде. Аннарсын минем менә бу адвокат һөнәрен сайлау, юрист һөнәрен сайлау, ул миңа калса әтидән килгән менә ниндидер зур бер тәргиш булгандыр. Мин күрә идем менә әти, әни ничек үзләрен тотышлары, үзләренең тормышлары. Әтидә безнең шуның хәллек максималь дәрәҗәдә ничектер менә ул шәйтәм справедливый кеше. Гадел. Әйе, ул менә иң беренче гаделлек. Авыру кешеләрне, мискиннәрне, аннарысын менә була бит инде тормышта шундый җәмгыятьтә шундый кешеләрне минем әтигел яклый иде. Аларга ярдәм итү, әни дә шулай ук. Авылда теге яшәп үскән бала бит инде мин шуңа күрә идем, әти, әни ничек менә үзләрен гадел тоталар. Безне дә шушы үзләренең булмышлары белән безне өйрәтмәсәләр дә, әйтмәсәләр дә без аларга карап. Орлыгы салынган. Орлыгы булган аның. Ул бит инде каннан килә. Кайчандыр мин әле яшь чагында эшләгән вакытта әйтәләр иде. Бурлык та каннан килә, игелек тә каннан килә, яхшылык та каннан килә, нәселдән нәселгә күчә. Шуңа күрә менә бу нәсел орлыгы кичкенәдән үк ул тумыштан салынган булган. Инде университетта укыган чорда соңгы курста, мәсәлән, анда бит инде кайсы һөнәрне сайларга, юриспруденция ул бит инде киң кырлы, шулай бит. Киң кырлы, күп кырлы бит инде. Ә мин инде судка барырга, документлар биреп инде судья буларга инде ниндидер бер безне чакыра башладылар ул вакытта. Судьялар, судка эшкә баручылар бик аз, соннары аз иде. Безне юристларны инде чакыра башладылар. Килегез менә судка барырга. Шул вакытта мин экзаменнар биреп йөрдем. Сынаулар биреп, ул вакытта документлар җыйдым. Шул вакытта мине бер кеше әйтте. Ул кеше минем тормыш иптәшем булды. Нарсын Рашид Каязович, без ул вакытта аның белән бик якыннан булмаса да аралаша идек без аның белән. Ул миңа әйтә иде: "Син, Роза, нишләп судны сайлыйсың? Мин сиңа карыйм, характерыңа, синең ниндидер бер мин инде бик теге һаман сайын актив кеше буларак, ул белә иде минем спорт белән шөгыльләнгәнем, ул елларны мин шөгыльләнәм, мин 30 яшьтә әле мин актив шөгыльләнә идем спорт белән. Ул әйтә: "Нишләп син ул һөнәрне сайлыйсың?" Мин әйтәм: "Рашид Каязович, кая барасың миңа? Син бары тик адвокатураны сайла, Роза. Ярар, мин сиңа ярдәм итәрмен", диде. Менә шундый ярдәм булды. Менә соңгы елларны гына, бер 15-20 еллардан соң гына мин рәхмәтемне әйттем Рашид Каязовичка. Аннарысын бит инде безнең минем тормыш иптәшем булып, аның белән аралаштык, бит инде шушы сорауларны инде әйтә идем. Ярый әле шул вакытта син мине вакытында кертеп җибәргәнсең. Аннарысын ирек дигән әйбер, минем характерым буенча мин бик ирекле кеше. Гомер буена куркып яшәдем, мине иректән мәхрүм итмәсеннәр дип. Ирек дигән мәхрүм итү нәрсә ул? Менә сиңа, синең үстеңдә ниндидер күп начальниклар, күп җитәкчеләр, сиңа генә указ, приказ, менә шулардан куркып яшәдем. Мин кичкенәдән үк ирекле булырга тырыша идем. Бәлки мин гаиләдә 3нче бала булганга, абый белән апа, алар бит инде ирекле, алар зур, алар акыллы, алар дәү бит инде. Син алардан яшь. Миңа нигәдер алар кебек буласым килә иде. Алар шикелле ирекле, алар кебек дәү, акыллы буласым килә иде. Алар мин уйлыйдым. Алар миннән зуррак, акыллырак. Мин бит инде яшь, мин бит инде бик кичкенә алардан яшь. Шуңа күрә минем гел менә шушы ирекле булу. Бәлки шулда 3нче бала булып, бәлки мин 1нче бала булып тусам, бу хәтле үк иреккә омтылмаган булыр идем. Бәлки адвокат һөнәренә дә бармаган булыр идем. Әмма ләкин менә тормыш менә шушы характер үзеннән үзе Аллаһ Тәгалә мине кертеп җибәрде. Инде менә бу шуннан әкрен генә мин Казанда эшләгән дәвремдә, мин әле адвокат булып 10 ел Әлмәт шәһәрендә эшләдем, Әлмәт консультациясендә Казанга күчеп килгәндә. Мин инде тәҗрибәле, 40 яшькә җитәрәк, 38-39 яшьләрдә мин Казанга килдем, и мине Аллаһ Тәгалә менә шушы милли эшләргә, милләт тормышына телемнән тартып алдыгыз. Сезнең менә адвокат буларак та, җәмәгать эшлеклесе буларак та инде менә танылган, халык арасында исемегез чыккан вакыт, нәкъ менә шушы Бөтен дөнья татар конгрессында эшләгән чорыгыз. Шушы нәрсә сәбәпче булды бу оешмага кирип китәргә?
Сез үзегез турдан туры килеп кирдегезме? Менә мин сезне адвокат булып эшлим әле дип, әллә тәкъдим иттеләрме? Юк. Мине эзләп табып, мин Казанга күчкәч, ниндидер менә Әлмәттән килгән шушындай адвокат. Каядыр кемдер ишеткән милли җанлы дип минем ниндидер менә шушындай бер сүз булган минем турыда. Мине эзләп таптылар. Өемә килеп эзләп таптылар. Мин башта бик курыктым. Чөнки бу сәяси оешма. Әйе. 2002 ел съезд булган вакыт, съездда инде президент катнашты. Анда бик күп президентлар, бик күп җитәкчеләр катнашты. Мин аны телевизордан карап утырдым. Әни хәтерлим, энем, кызым кичкенә ул вакытта, без ирем ул вакытта бик актив тормыш алып барган кеше. Без аны телевизордан гына карап утыра идек. О, менә безнең Казанда татар конгрессы, менә шулай, менә шундый хәлләр. И шушы телевизордан, телевидениедан гына күргән әйберләрне, менә шушы татар конгрессы дигән оешмага мине чакырдылар. Мин шул хәлек югалып калдым, шундый курыктым. Берсен әйткәндә, мин иң беренче татар конгрессына килеп кергән сәгатьләремне, минутларымны хәтерлим. Мин теге бер ятим бала килеп кергән, ниндидер бер яклау сорап, шундый бала кебек үземне хис иттем. Аннарысын мин бит инде судларда, төрмәләрдә, төрле шундый оешмаларда гына яшәп эшләгән юрист бит инде. Ул яшь чакта инде анда оешмаларда бит инде мин бала буларак йөрмәгән, монда инде үсәрәк юрист булгач, мин бит инде күбрәк бит инде төрмә белән судта йөргән, изоляторларда йөргән юрист. Ачык кына әйтергә. Монда башка дөнья. Монда шундый матур бинага килеп кирдем, мин шул хәтлек карап сокландым. Андагы матурлыкны, аның теге милли шундый бизәкләрне карап, һәм шунда мин килеп кергәндә, мин авызымнан сүзне минем хәтерлим, ул вакытта Илсур Гараевич Хадиуллин иде беренче урынбасары татар конгрессы рәисенең. Ул минем белән сөйләшмәкче була, мин аңарга бер сүздә җавап бирә алмыйм. Мин юк, әйе дип кенә шул бала кебек утырдым. Шул вакытта хәтерлим, Илсур Гараевич миңа инде соңыннан без эшли башлагач, ул миңа әйтә, мин беренче тапкыр адвокатны, менә тере адвокат күрдем. Мин шуңа шок каттым дип утырган ул. Менә адвокат шушындый була икән дип. Шушында минем шул вакытта тормыш иптәшемне чакырдылар. Менә бит язмыш. Тормыш иптәшем Вагизов Рашид Гаязов шул вакытта вәкаләтле вәкил, уполномоченный по правам человека Татарстана, президент Татарстана. Ул килде, ул мине таныды, ул мине яшь ягыннан белә иде, прокуратурада эшләгән чорда, мин бит инде отдел кадров эшләдем прокуратурада. Ул мине таныды тавышымнан, чөнки чәчләр үзгәргән, мен тышкы кыяфәт үзгәргән бит инде, ул мине бит инде 10 елдан артык без бер-беребезне күрмәгән. Аны күргәч, эшкә җылылык керде. Рашид Гаязович та килгән, димәк, монда әле бик куркырга сәбәп юк. Мин Рашид Гаязович килеп керер алдыннан чыгып качырга, менә аннан китәргә шушындый планым бар иде. Өлгермәдем. Ул килеп керде. Менә шулай иттереп, аннан мин Рашид Гаязович белән. Менә сезнең бөтен дөнья татар конгрессында эшләгән чорларыгызны без искә алса, анда сөйләрлек тарихлар бик күп. Менә иң шаушулы һәм халыкта, бездә тамашачыларда резонанс уяткан бер вакыйганы искә аласы килә. Һәрхәлдә аңа менә бу ел инде 65 ел тула бу вакыйгага, бу Чиләбе өлкәсендә маяк җитештерү берләшмәсендә атом төш шартлавы нәтиҗәсендә безнең зыян күргән татар авыллары. Шул авылларда бу бит инде 57 елда, 1957 елда булган вакыйга. Инде вакытлар узганнан соң президент Минтимер Шәрипович вакытында, ялгышмасам, бирдә яшәүчеләр ярдәм сорап хат язганнар, мөрәҗәгать, һәм бу мөрәҗәгать бөтен дөнья татар конгрессына керә, һәм бу эш белән сез турыдан-туры шөгыльләнә башлыйсыз. Менә әйтергә кирәк, 65 елдан соң менә бу җирлектә зыян күргән халык, татарлар, аларның мәнфәгатьләре бүгенге көндә алар якланып биттеме, юкмы? Гаделлек тантана иттеме, юкмы, Роза ханым? Бу бик авыр тема. Бу чыннан да гаделлек дигән әйбер, ул анда минем анда үмитем юк. Гаделлек анда бер качанда булмаячак, бу гасырда мәсәлән. Бу чыннан да иң беренче командировка минем. Беренче Чиләбе өлкәсенә чыгып киттем мин, шушы операторлар, журналистлар белән, җәмәгать эшлекләре, юристлар җыеп, мин 12 кеше җыйдым, автобус белән без анда бардык. Анда баргач, чыннан да иң беренче халык белән аралаша башлагач, андагы хәлләрне без ишетеп, күреп,
Оннан без барыбыз да җылап кайттык, дөресен әйткәндә. Кайтканда без уйлыйбыз, без нәрсә эшли алабыз? Халык безгә әйтә, без сезгә ышанмыйбыз. Сезнең кебекләр бик күп илләрдән, Америка, Европа. Ягъни халыкның ышанышы беткән инде. Беткән, без сезгә дә ышанмыйбыз, диделәр. Чыннан да хат менә әйтеп үттегез, хат чыннан да Шаймиевка мөрәҗәгать итәләр Мәскәүдән. ОРТ каналында эшләүче Сакаев дигән журналист мөрәҗәгать итә. Ни өчен сез татарлар үзегезнең милләтегезне, үзегезнең халкыгызны, менә бай Татарстан, татарлар анда авыр хәлдә дигән хат килә. Мин шушы кичкенә генә кыягыз 5-6 җөмләлек хат белән чыгып киттем. Шушы халыкны җыеп. Бу иң беренче милли тормышка, экология проблемаларына кирип китүнең беренче эше булды. Ягъни сез шул чордан нәкъ менә экология мәсьәләләрендә кирип киттем. Экология мәсьәләләре белән мин Әлмәттә яшәгәндә үк эшли башлаган идем, шөгыльләнә башлаган идем. Әлмәттә экология безнең бит инде бик авыр хәлдә. Анда эшли башлаган идем мин. Экология проблемаларын күтәрә идем. Монда инде мин официаль рәвештә экология проблемаларын шушындай зур оешмада эшләүем белән, аннары соң бит инде монда журналистлар, җәмәгатьчелек, гомумән монда зур проблеманы президент дәрәҗәсендә, президент үзе бит инде безне шушында барыгыз тикшерегез, карагыз, ничек без нәрсә эшли алабыз дигән әйбер. Һәм мин анда Озер шәһәрендә, ул шәһәр атомчыклар шәһәре дип атала, анда теләсә кем керә алмый. Ул хәзердә ябык шәһәр. Ябык шәһәрләр. Ябык шәһәрләр, анда алар бар. Шул ябык шәһәрләргә мин судта катнаштым. Ну, тәҗрибәм бар инде ул вакытта, адвокат буларак инде 20 елга якын эшли тәҗрибә бар. Шуңа күрә тәҗрибә генә монда бу сәяси эшләр, бу сәяси вазгыять 50 елдан бирле, менә 29 сентябрьдә 65 ел була. Шуннан да бу зур дата. Ягъни сез барбер бит күпмедер дәрәҗәдә, күпмедер кешегә менә шушы атом тыш шартлауыннан зыян күргән дигән статусны алып биргә ирешәсез. Ирештем. Ул әле, мәсәлән, судта без ул карарларны кабул иттеләр. Дөрес, без ул эшләрне яклап чыктык. Яклап чыктым инде, мин инде шәхси үзем катнаштым адвокат буларак. Әмма ләкин бар бит судебная практика, судебный прецедент дигән әйбер бар. Менә ул судебная практика ачылды бөтен Рәсәйдә һәм Казакъстанда. Менә бу безнең суд карарларын бик күп өлкәләр, мәсәлән, Чиләбе өлкәсе генә түгел, Курган өлкәсе, Свердловск өлкәләре, Казакъстаннар, бик күп өлкәләр, Башкортстан, чөнки аның масштабы бик зур, бу зур масштабка ияле авыр техногенный авариялар. Шуңа күрә монда ул бит аннан зыян күргән кешеләр, балалар, алар бит инде хәзер 4нче поколение, алар бит Чиләбедә генә яшәмиләр, алар бит Маякта гына яшәмиләр. Алар Карабулакта, Мусакай авыллары, Мөслим авылларында гына яшәмиләр. Алар бит бөтен җир шарына таралган. Инде Россия кысаларында шушы практика узды. Практиканы кабул итте Верховный суд России. Анда безнең кертелде решениялар, шушы карарлар нигезендә бөтен Россия кабул итә башлады. Менә шушы пострадавшийларга, шушы комбинатта пострадавший кешеләргә хокук бирә башладылар. Ул Чернобыль статусы дип атала. Ни өчен Чернобыль? Чөнки Чернобыль законы кануны ул вакытта кабул ителгән иде инде 86 елдагы авариядан соң. Инде бу бит инде Чернобыль Чиләбе экологлары әйтә иде. Әгәр дә Чернобыль авариясы булмаса, без әле бәлки бу хәлгә күтәрелмәгән булыр идек. Без үзебезнең хокукларыбызны булай ук дөньяга чыгармаган булыр идек. Шуңа күрә менә шушы Чиләбе эшләре белән мин бик күп илләрдә, экологик конференцияларда бик күп булдым. Европа илләрендә, аннан соң Япониядә дә булдым. Бик күп илләрдә чыгыш ясадым. Мин бу әйберне татарларга каршы, үзебезнең милләткә каршы геноцид дип. Менә сез геноцид дип әйтәсез татарларга каршы. Бит зыян күрүчеләрнең санына килгәндә, анда миллионнар белән исәпләнә, миллионга якын кеше. Алар арасында бит инде татарлар гына булмагандыр. Дөрес. Анда бөтен милләт, радиация беркемне дә сайламый. Ул татармы, чувашмы, башкортмы, анда бөтен милләт. Монда ни өчен мин аны геноцид дип әйттем? Чөнки татар авыллары кала эксперимент рәвешендә яшәргә. Картада алар. Ягъни алар бөтенләй игътибарсыз читтә кала. Менә авария булды. Авариyaдан соң урыс авылларын 3 ай эчендә яңа елда бер авыл калмый.
Аларны чиста зоналарга күчерәләр. Татар авылларын калдыралар ни өчен? Мин бит инде материалларны укыйм, кыягазларны укыйм. Судка бит инде булай гына бармыйсың. Һәрбер әйберне башыннан ахырына хәлек өйрәнәсең. Аннарысын анда бит инде рассекреченный документлар белән эшләде. Мин аларны рассекречивать иттем үзем. Анда бит инде секретный документлар, секретный документация 50 елдан бирле Сталин чорыннан килгән документацияларны секретнысын алырга кирәк иде. И шул документларны өйрәнгән вакытта мин инде иң беренче Чиләбенең администрациясенә кергәч тә Татар Карабулагы картада юк, мәсәлән. Ни өчен ул юк? Әле без аны барысын да аңлап бетермим. Аннарысын суд документларын укый башладым. Татар авыллары һаман сайын яшәп ята, ни өчен яши? Аннарысын безгә халык әйтә башлады. Анда халык беренче көнне беренче барганда ук әйтте, без экспериментка калдырылган кешеләр. Татар Карабулагы мөслим авылларына аерым больница салалар, аерым клиникалар салалар. Алар теге шәһәр клиникаларында аларны дәваламыйлар. Аерым реабилитационный центрлар ачалар. Ни өчен ачалар? Аннарысын анда больницага эләккән менә шушы Карабулактан, Мусакай менә шушы зыян күргән авыллардан, татар авылларыннан эләккән безнең татарларга бирәләр дарулар, ул даруларның исеме юк. Булар барысы да менә шушы фикергә китерде мине. Мин аны шуңа күрә татарга каршы эшләнгән геноцид дидем. Татар Карабулагы дип искә төшердегез. Моннан 10 ел элек шушы авыл халкы активистлары, ялгышмасам, безнең республика җитәкчелегенә хат язган булган, мөмкинлеге һәм теләге булган татарларны Татарстанга күчерү турында. Күчереп кайтучылар булдымы, юкмы бу Чиләбедән нигә Татарстанга? Мин Татар Карабулагына анда җыен оештыралар ел сайын. Ел сайын булмаса да мин 2-3 елга бер барып торам. Хәлләрем булса да барып белеп, тормышлары белән кызыксынам. Бу 10 ел элек булды. 10 ел элек алар мин чыгыш вакытында миңа анда халык әйтте. Без Татарстан президентына мөрәҗәгать итәбез. Тапшырыгыз безнең аманатны диделәр. Бу чыннан да зур аманат. Мин аны яздым. Халык исеменнән һәм халык кул куйды. Бик күп кешеләр кул куйды. Мин бу аманатны чыннан да президентка тапшырдым. Үз кулым белән тапшырдым. Анда минем 2 хат иде. Менә шул хатның берсе менә сыйыз вакытында мин аны 2002 елны декабрь айында Рөстәм Нургалиевичның кулына тапшырдым. Ул әйтте, мин беләм диде. Бу эшләр белән шөгыльләнгәнегезне мин шул хәлгә аптырадым, белгәненә чыннан да ул кызыксынган, ул аңлаган. Чөнки Чиләбедән кайткач, хәзер быел 65-55 еллыгыннан кайткач, мин телевидениедә бик күп чыгышларымда әйттем, менә шундый мөрәҗәгать бар дип. Рөстәм Нургалиевич караган икән шушы мөрәҗәгатләрне, менә күрәсезме инде игътибар. Уйлап карагыз әле, президент шушы ниндидер бер адвокатның мөрәҗәгатенә колак салган. Ул әйтте миңа, ярый, сез үзегез ярдәм итәсезме бу мәсьәләдә диде. Мин әйттем, әйе. Мин үз кулыма алам, мин тырышам, bütün эшне үзем ярдәм итәм, әлбәттә. Әмма ләкин 10 ел вакыт үтте. Бу ничектер әле игътибарсызлык әле һаман әле дәвам итә. Бәлки теләп белдерү. Мин ышанам, бәлки миңа үземә активрак булырга кирәк булгандыр. Мин инде көтеп утырырга кирәк булмагандыр. Бәлки үземә яңадан Рөстәм Нургалиевичка яңадан әйтергә кирәк булгандыр. Идәгез әле шу мәсьәләне тагын күтәрик әле. Бер генә кеше дә күчеп килмәде. Бу мәсьәлә шунда әле ачык кала. Ачык. Әгәр дә менә Роза ханым төптәнрәк уйлап карасак, безнең ничектер менә кешелек дөньясы, без инде менә бүген сөйләшкән темалардан да күпмедер дәрәҗәдә кешелек дөньясы зәгыйфләнә бара. Экологик яктан без һаман да теге упкынга барабыз кебек, шулай бит. Һәм әгәр дә бу экология мәсьәләсен карасак, bütün бәләйдә без үзебез кешелек дөньясы гаепле булып чыга. Бүгенге көндә, мәсәлән, экологияның, табигатьнең пычрануы, бүгенге көндә климатның җылына баруына безнең эшчәнлек, кешелекнең эшчәнлеге сәбәпче. Менә бу шартларда без ни дәрәҗәдә табигатькә зыян китерми торган альтернатив энергия чыганаклары турында уйланабыз. Безнең бу юнәлештә алга китеш бармы, юкмы? Менә сез экология мәсьәләләре белән кызыксынган кеше буларак. Дөрес, альтернатив источникларга без күптән мөрәҗәгать итәбез. Россия җитәкчелегенә, Татарстан җитәкчелегенә дә без бу мәсьәләне бик күп үзебезнең оешмада
Үзем минем 2 оешмада эшлим мин. Бүгенге көндә үземнең комитет бар минем. Шул 2003 елны төзелгән комитет хәзер дә эшләп килә. Һәм шулай ук безнең бар тагын бер оешма, мин анда инде күптәннән, шулай ук 20 ел анда да хезмәттәшлегем, хезмәт итәбез. Альберт Гарапов оешмасы, антиядерное обществода. Без шушы альтернатив оешмаларда бу мәсьәләне елдан-ел күтәрәбез. Шуннан да менә карасагыз, Европа илләрендә альтернатив источникларга бик күп процент күчелде. Чөнки табигать, Россия табигате альтернатив источникларга күчкән очракта безнең табигатьнең бар условиялары бик күп. Без шундый илдә яшибез. Безнең шартлар, мөмкинлекләр күбрәк, зуррак. Мөмкинлекләр күп, шартлар күп, табигать мөмкинлекләре күп. Монда бит әле табигать мөмкинлеге кирәк. Шуңа күрә бу чыннан да зур мәсьәлә, бу киләчәк. Киләчәктә моңарга минем өметем зур. Җитәкчеләребез экологлар ярдәме белән, халыкның сорауы белән табигатьне саклау, табигатьне Аллаһ Тәгалә биргән менә шушы безнең табигатьне саклау нияте белән без бу альтернатив источникларга күчәргә тиешбез. Бу безнең зур бурычыбыз. Аннары соң тагын бер әйбер бар. Шушы экология эшләре белән шөгыльләнгән вакытта бик күп галимнәр белән очрашырга туры килде. Бик күп галимнәрнең фикеренә, лекцияларына йөрергә туры килде минем. Тарихны өйрәнергә. Менә зур безнең Казанда яши ул галим Исламшин Рашид Ахатович. Мин аның лекцияларына йөрдем. Ул философ. Аның бер лекциясендә ул шушы әйберне әйткән иде. Адәм баласы утыра агачта, агач кәүсәсендә. Агач кәүсәсенең дә аның балтасы бар. Ул балтасы белән утырган кәүсәсен кисә. Бу яклап, уң яклап түгел, сул яклап кисә ул аны. Ул үзенең Аллаһ Тәгалә биргән табигать, безгә Аллаһ Тәгалә биргән җиләген, җимешен, урманын, суын барсын да биргән. Без рәхәтләнеп яшәр өчен безнең бөтен мөмкинлекләребез бар. Шушы табигатьне саклап, рәхмәт әйтеп, сөенеп безнең яшәрлек бөтен мөмкинлекләребез бар. Без шушы мөмкинлекләрне көннән-көн бетерәбез упкынга. Без чыннан да упкынга барабыз. Бу глобаль мәсьәлә, бу зур масштабтагы мәсьәлә. Глобаль мәсьәлә дигәннән Грета Тунберг исеме сезгә инде яхшы таныш булырга тиеш. Эколог буларак бер бигрәк тә швед кызы. Ул 15 яшендә ялгышмасам Берләшкән Милләтләр оешмасының климатның үзгәрүенә багышланган саммитта бик ялкынлы чыгыш ясады. Мәктәп баласы бит инде ул вакытта әле һәм дөнья җәмәгатьчелегендә, илләр җитәкчелегендә аның чыгышы бер төрле генә фикер уятмады. Хуплаучылар да, каршы килүчеләр дә, шикләнеп караучылар да булды. Шул ук мәсәлән Россия президенты Владимир Путин бу кыз баланың чыгышы эмоцияларга корылган, әмма ләкин аның белән читтән идарә итәргә мөмкиннәр дигән фикерне ассызыклады. Ни дәрәҗәдә менә шушындый яшь кешенең дип әйтеп баланың чыгышы ул игътибарга лаек һәм ул аның җирлеге бармы сүзләрендә? Һәм ни дәрәҗәдә ул ирекле эш итәме икән? Аның иреклеме, ирексезме икәнен мин берничек тә хәзер аңлата да алмыйм. Андай мәгълүматым юк. Ул бала, менә иң беренче әйтергә кирәк, ул бала кайсы илдә туган? Швеция. Ул Европа. Ул Европа үзәгенең ирекле баласы, ирекле гаиләдә туган. Мин әйтмәс идем, ниндидер бер этәргечләр булган. Ул баланың менталитеты, аның фикерләү дәрәҗәсе, шуның хәллек югары булган дип уйлыйм мин. Чөнки ул баланы кемдер итеп, менә шуны эшләле, шушы плакатлар белән чыгалы, шунда чыгыш ясалы дип, бер баланы да алай иттереп мәҗбүри эшләтеп булмый. Бу Европаның үзәгендә үскән, шушы интеллекты югары булган баланың дәрәҗәсе дип уйлыйм мин. Ул менә шушы бала Грета эшләгән шушы гамәлне безнең илдә дә бәлки эшләүче, әйтүче балалар, яшьсмерләр, әйтергә мөмкин булган балалар җитәрлектер дип уйлыйм мин. Җитәрлек, бездә дә бар ул. Безнең илдә юктыр дип уйламыйм. Әмма ләкин ул баланың менә шушылай Берләшкән Милләтләр оешмасына ук барып, шушы информацияны җиткерүе, шул баланың фикерләү дәрәҗәсенә игътибар салулары, халыкара оешмалар, халыкара институтларның шушы дәрәҗәдә шушы баланың әйткән сүзенә хуплаулары, менә бусы икенче әйбер.
Шуңа күрә мин бу кыз белән шушы кызның сүзен, ул баланы бүген күрсәм, мин ул баланы кочаклап кулыма бирер идем. Бала дигәннән, укучылар дигәннән, менә быелның яңа ел уку башыннан безнең Россия мәктәпләрендә һәр дүшәмбе бит инде дәресләр кертелде махсус. Разговор о важном дип атала ул русчасы. Беренче дәресне ялгышмасам Путин үзе дә укыды балалар алдында. Менә сезне шушы дәрескә чакырсалар, сез нинди темага сөйләшер идегез алар белән? Минем темам бер экология темасына. Мәктәпләрдә бик күп йөрдем мин лекциялар укып. Экология темасына. Чернобыльские уроки, Чернобыль мәктәпләрен, нәрсә булды безнең дөньяда менә шушы катастрофалар, шушы техногенный авариялар темаларына. Аннары соң яшьләр бит инде интернеттан, телевидение аша да ишетеп, күреп беләләр, укытучылары я булмаса мәктәп директорлары чакыралар иде. Соңгы елларны барганым юк әлбәттә. Балалар алдында, бүген балалар алдында чыннан да чыгыш ясаганда балалар иң беренче белергә тиеш. Ул иң беренче яшәгән мөхитен, әти-әнисен, гаиләсен яшәгән мөхитен, үзенең үскән илен яратып, саклап, табигатьне саклап, яратып, ярдәм итеп. Хәзерге вакытта, менә бүгенге көндә адәм баласы табигатьне үстерү, саклау урынына уланы юкка чыгару дәрәҗәсендә яши. Шуңа күрә менә иң кыйммәтле сүзем бүгенге әйтәс сүзем бөтен дөнья җитәкчелеге, бөтен дөнья илдә, бөтен җир шарында яшәүче адәм балалары, без бер организмда яшибез. Менә мәсәлән, безнең кулыбыз, аягыбыз бар, үпкәбез бар, йөрәгебез бар. Әгәр дә инде безнең бер үпкәне алып атсалар, бер үпкә белән кеше бик авыр сугыш ала. Шуңа күрә әйтергә ярамый, каядыр Хиросимада, каядыр мәсәлән Америкада, я булмаса Кытайда ниндидер техногенный авариялар, я булмаса ниндидер зур-зур афәтләр килеп чыга икән, ул безгә дә кагыла. Ул чит илдә, телевидениедән без башка төрле источниклардан күреп беләбез, каядыр ниндидер афәтләр, ул афәт безгә дә килә, ул афәт безнеке. Шуңа күрә дөнья халкы, дөнья җитәкчелеге без җир шарын бергәләп сакларга, бергәләп аны якларга тиеш. Җир шарын гына түгел, бит җир шарында адәм балаларыннан башка безнең хайваннар, безнең күпме тереклек, без ул тереклекне сакларга тиешбез. Менә хәзер без шушы ноктага килеп туктадык. Шушы ноктада без әйтергә тиеш. Безне Аллаһ Тәгалә безгә биргән шундый акыл, кулны, аякны биргән. Без шушы бөтен мөмкинлекләребезне, шушы ресурсларыбызны без бары тик җир шарын сакларга, якларга, табигатьне сакларга, менә шушы әйберләргә өйрәтер идем, шушы әйберләрне бүген әйтәсем килә. Фуза ханым, бик зур рәхмәт, шикерсез җылы әңгәмәгез өчен. Сезгә менә киләчәктә дә шушы кеше хокукларын, кеше иреген яклауда, саклауда көч бирсен Аллаһ Тәгалә. Сен сау булыгыз. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт.